Сегодня действительно для нас, для всех очень важный день. Не только для нас, я думаю, что для всех татар Южного Урала. Сегодня мы впервые проводим финал сразу двух конкурсов – Татар-Казы и Татар-ЕГТ. Действительно, в 2016 году к нашему проекту присоединились молодые, удалые татарские парни. И сразу же проект обновился новыми красками, заиграл ими. Проект стал более интересным, в нем появилась новая мужская энергия. И сразу же наши татарочки раскрыли себя по-другому. Они стали более женственными, более красивыми, творческими, талантливыми. Для нас, конечно же, сегодняшний день останется в памяти надолго, потому что эти участники, и молодые парни, и молодые девушки, стали одной большой и дружной семьей. И нам хочется сегодня пожелать всем участникам дальнейших побед, не только в конкурсе, каждый день, в повседневной жизни, преодолевать все трудности и никогда не забывать, кто мы, кто были наши предки, и гордиться тем, что мы татары. Ана телен белергә кирәк, онытмаска кирәк аны. Ана телен белмәгәч, илне дә онытасың, динне дә онытасың. Телен белмәгәч. Шуңа күрә ана теле бигрәк тә ул кирәк. Шуңа күрә без менә бүген килдек тәбрикләргә татар җегетләрен, татар кызларын ел саен шунда без катнашабыз инде шулай туры килгәндә. Рәхмәт монда Лена Рафиковна безнең татарларның данын күтәрде, югарыга хәтле, күккә хәтле күтәрде. Бик кирәкле эш бу. Ана телен онытырга ярамый. Ана телен оныттың икән, илеңне оныттың, илеңне оныттың икән, динеңне оныттың. Шуңар күрә бергә катнашып, мәслихәт кылып яшәргә насыйп итәсезләр. Безнең татар кызы конкурсы инде быел 6нчы тапкыр үткәрелә. Ул инде бөтен Россия күләмендә уза. Татар егете конкурсы быел 1нче тапкыр. Шуңа күрә дә быелгы бәйге бик үзенчәлекле, бик кызык. Безнең яшьләребезнең, татар яшьләренең энергетикасы ташып тора. Без аларны бик яраттык, без аларга бик күнектек. Бу вакыт içендә бүген инде Аллага шөкер финал, ул да бик күркәм, бик матур узыр дип ышанып калабыз. Бу бәйгеләрне теге күп шәһәрләрдә, бөтен дөньяда үткәрелә торган матурлык, шибәрлек бәйгесе дип кенә санарга ярамый. Чөнки бу татар кызлары һәм татар егетләренең матурлыгы, осталыгы, кыюлыгы аркылы бөтен татар халкының мәдәниятен, бөтен татар халкының матурлыгын күрсәтү өчен оештырылган нәрсә. Бүген без сезнең белән мөхәббәт турында сөйләшәсебез килә. Аның күп төрлеге, яңгыраяшлыгы һәм күп төслеге турында. И повод для разговора любви самый что ни на есть прекрасный. Региональный финал Всероссийского конкурса красоты и таланта Татар кызы 2016 и областного конкурса удали мастерства Татар егеты 2016. Кадерле дуслар, бүгенге көн безнең өчен дә, бөтен татар халкы өчен дә бик мөһим. Чөнки бу көнне без дулкынлану белән көттек. Менә бу мизгел килеп җитте. Без татар кызы һәм татар егете конкурсларының финалында. Сезне güzellik һәм мәхәббәт дөньясына сәяхәткә чакырабыз.
Бу сәяхәт күңелебездә онытылмас мизгелләр калдырыр. Шатлык, горурлык бүләк итәр. Бу безнең бәйрәмен, милли гарәф гадәтләребезне тагын да ныклар, саклар. Безнең мәдәниятебезне үстерер дип ишанам. Татар теле, анам теле, иң борынгы бабам теле. Буыннардан буыннарга күчеп киткән заман теле. Анам теле, тилләр теле, милләтемнең бердән бире. Син булганга бездә исән, син булганга бездә тере. Ozan yaşlı palasın, madur kızlar palasa. Madur bulsan, her bir tadan balasa. Biz ozan yaşları, biz millet onlara. Yaptı bilsin yaşlarının varır yollara. Biz ozan yaşları, yaptı bulsun yaşlarının varır yollara. Qadrli do'stlar, Şilebliler, Şilebli өлkәсе qonaqlari, ruxsat etiniz sizga donli Tataristondan, shonli boshqalamiz Qozondan, Butun dunyo Tatar kongressi boshqarma komitetidan, Butun dunyo Tatar kongressi boshqarma komiteti raisi Rinat Zinnurul Zakirovdan hem umumen Tatar halkından yalqınlı qaynar selamlar eriştirgan. Min Şilebide birinchi martaba hem g'ajoyib hislar kechirib o'tirdim. Bu hislarni sizda kechirgansizdir. Hem zalda Tatar bo'lmagan, Tatar milletinden bo'lmagan kishilar qizg'anish biz Tatar tugul deb o'kinib o'tirganlardir. Endi Tatar milletinden bo'lganlar tilimizni tag'inda yaratib, qadrlab, onu bilirge keregin anglab o'tirganlardir. Min bulak bilan keldim. Bu bulak Butun dunyo Tatar kongressi boshqarma komitetinden. Ул tilni eng yaxshi biluvchi konkurs baygida qatnashuvchiga. Hem min ana albatta jüri a'zolari bilan hal etmadim. Bir o'zim shaxsan o'zim hal etdim. Hem
Минем улым Илдар исемле булганга гына түгел, телне бүгенге бәйгедә иң камил белүче дип мин Илдар Гыйбадуллинны санадым. Һәм ул караоке белән бүләкләнә. Момент оглашения имен победителей. Начнем с мужчин. Итак, победителем конкурса становится... Как вы думаете, кто? Руслан Мазитов. Игизар Галиев! Прошу, в центр сцены! Вот он, победитель! Областного конкурса Тотар Егиты! А где группа поддержка Ильгизара? Мы вас не видим. Бик зур рахмат сезгә, кадерле тамашачылар. Беренче инде әти-әниемә бик зур рахмат белдерәсе килә. Бик зур рахмат белдерәсе килә безнең бөтен оештыручыларга, Бәттәлена Рафиковнага бик зур рахматлар. Шундый матур, шундый бөтен Россиягә инде хәзер беленгән инде булыр безнең бәйгебез. Бик зур рахмат сезгә, бик зур рахмат безнең укытучыларга. Һәм бик зур рахмат Чиләбе өлкә конгресс татарына, шул хәтле дусларны яңадан мин таптым. Бик зур рахмат. А победительницей среди девушек названа... Как ты думаешь, кто? А я знаю. Да? Как вы думаете, кто? Внимание! Сирина Садыкова! Сирина, ждем вас в центре сцены! Прошу, лучше даже на сцену! Но, естественно, мы не можем не обратить внимание на Юлию Вертееву, победительницу Татар КЗ прошлого года. Ну и сейчас Сирина получает корону победительницы, естественно. Посмотрите! Сирина едва сдерживает эмоции, накатывают слезы радости, слезы счастья. Вот так выглядит победительница конкурса Татар КЗ. Рахмет бик зур барыгызга да. Минем бик бәхетле мизгелләремнең берсе хәзер. Иң беренче рәхмәтне минем гаиләмә, минем иремә, кечкенә генә кызыма, әти-әниләремә, туганнарыма, дусларыма әйтәсем килә. Һәм әлбәттә бик зур рәхмәт организаторларга, Лена Рафиковнага. Сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ну и это салют в честь победителей. Еще раз, друзья, аплодисменты. Безнең бәйрәмебез ахырына якынлаша. Аккаба,